Кая гына гомер итсәк тә, һәммәбезнең үз тормыш казаны бар. Ерактагы якын кардәшләр, якындагы кызыклы шәхесләр, күрнекле кешеләр, танылган һәм танылмаган талантлар. Очрашып күрешәбез, сөйләшеп серләшәбез, шаярып көлешәбез. Без һәр вакыт куйда, күп вакыт юлда. Кузгалдыкмы? Киттек әйдә. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Мавыктыргыч мәгълүмат тулы, кызыклы һәм лаеклы шәхесләр белән бәйле телевизион хикәяләрне бергәләшеп укуны дәвам итәбез. Чу игътибар. Бүгенге героебыз Чукоткада туган. Анда 9-нчы сыйныфны бетергәнчегә тикле яшәп, белем алган, соңрак кан тарта булса кирәк Татарстанга, әби-бабалар янына, әти-әнисе белән күченеп кайтып, биредә инде зак еллар гомер кичерүче, тырыш, горур һәм акыллы милләттәшебез. Исәнме, Гөлнара, дип мөрәҗәгать итик әле. Исәнмесез, Альберт. Гөлләр, җилләр арасында һич көтелмәгәндә барлыкка килгән мөлаем кешегә таныш булыгыз, Гөлнара Ришат кызы Низамиева. Филология, ягъни матурлап аралашырга үзебезгә мөмкинлек биргән телләр белгече. Һәм моңа өстәбәле бүгенге көнгә музыка укытучысы. Данлыклы Казан дәүләт педагогика институтын тәмамлаган, эзләнүчән белем иясе һәм һәрчак алдынгылыкка омтылучы педагог. Республикабызның Кукмара районы Вахит авылында яшәгән авылы кебек ямьле гомер кичерә героебыз. Биредәге мәктәптә инглиз теле дәресләрен алып бара, музыка буенча балаларга белем бирә. Төрле яшьтәге авылдашлары, хезмәттәшләре белән сәхнәләрдән башкарырлык тамашачы күңелләрен яулый алырлык итеп биюләрен дә куя. Дәрестән кала тәрбияви чараларын күрергә дә вакытын таба ул һәм сәламәтлеккә илтүче спортка да. Рәхәтләнеп волейбол, теннис белән шөгыльләнә, шахмат шашкасын уйнарга да ярата йөрибез. Дөньяны ямьләндерердәй күп нәрсәләр белән мавыгучы кеше буларак, төрледән-төрле конкурсларда үзе дә шәхсән, һәр чак кул астындагы мөгаллим буларак үзен ихластан кабул иткән балалары белән дә яратып катнаша килә. Җиңүләрендә еш яулыйлар икәненә. Сезнең белән безнең игътибарга тәкъдим ителгән күп санлы фотолар исбатлыйлар менә. Күрегез. Геройбызның язмышын без бу юлы кунакта булган Вахит авылы белән бәйләп дәвам итсәк, сүзебезне Гөлнара Низамиева бирегә әти-әнисенең туган яклары буларак кайта. Моннан инде күп еллар элек. Биредә үзенең гомерлек мәхәббәтен таба, нык гаиләле һәм нәниләренә әни дә була. Бүгенге көнгә тормыш иптәше Рамил белән бер кыз һәм ул үстерәләр. Әнә шулай яраткан ире, балалары, кайнана һәм кайнатасы белән бергәләп, янәшәдә генә үз әти-әнисе белән дә күршеләшеп, дус һәм тату зур бер гаилә буларак дөнья күрәләр биредә. Кемәл синең исеме? Рушан. Исемнәрегез кышын үзегезгә? Ваши имена нравятся? Нурания, Әнисе куйды бит исемнәрне. Нуршат, Нурания, нәрсәдән куеп алып куйдылар? Нурлы булсыннар. Нурлы булсыннар. Нур сөйләүче, яктыртучы, дөньяны яктыртучы. Туганнар белән сөйләшкән арада без исемнәр хакында гына түгел, тапшырыр герой булган, әлеге йортка килен булып төшкән Гөлнараның уңганлыгы, янәшәдәгеләргә һәрчак игътибарлы булуы хакында да белә алдык. Тагы геройбыз яшәгән Вахит авылы хакында матур бер китап дөнья күрү турында тәфсилләп сөйләделәр безгә. Әйдә сез менә булай тигәләс. Хоп! Шулай яратам. Аба! Хоп! Оба! Бүген инде әлеге матур гаиләнең уңган хуҗабикәсенә әверелгән Гөлнара, үткәннәргә күз атсак, кайчандыр шаманнар тирәсендә яшәгән кеше, моннан 32 ел элек 1992 елда урманнарында шүрәлеләре булган әкиятләргә ышансак, Татарстанга кайтып төшә. Нәкъ менә шул куе урманнарда, моңа өстәбәле
киң болыннарда яшеллектә булырга ярата ул. Гөмбәсен, җиләген, хуш исле чәчәкләрен җыярга һәр кыз бала, хатын-кызларыбыз, әни-әбиләребез ямьлелекне эчкә күңел аркылы күрә белгән якымлы гүзәл затларыбыз сыман. Җыеп гөмбәләрне елда менә шулай эшкәртәбез инде, Альберт. Инде җиләк җимешләрдән кайнатмалар, вареньелар, компотлар ясыйбыз. Тәмле. Бик тәмле. Инде гөмбәгә килгәндә, менә Чукоткада, салкын якларда гөмбә җыю бер дә куркыныч түгел. Чөнки анда гомумән агулы гөмбә юк диярлек. Менә нинди нюанслар бар икән Менә салкын бик якларда. файдалы мәгълүмат. Аның җиләкләре дә бик файдалы. Ул морожка дисеңме, голубика, шикша, черника, брусника, клюква. Иң кирәкле һәм иң файдалы җиләкләр тундрада үсә. Киттек мәллә. Җиләккә, шул якларга, салкын якларга. Барып кайтсаң, ярар юлай идегез әле бергәләшеп. Кызыклы мәгълүмат тулы әңгәмә кунакчыл геройыбызның тәкъдиме белән яңа гына искә алган салкын якларга түгел, ул үзе әзерләгән тәмле ризыклардан бөгелеп торган өстәл артына күчерелде. Исемнәре Гыга булгач Гөлнараның без аңарга шул хәрефтән башланган сүзләр әйтеп барган сорауларны юлларга омтылдык. Башыннан бүгенге ямьле тәмле әңгәмәне. Гуляшын ясый, гөбәдиясендә пешерәмесең, Гөлнара? Пешерәбез дә, ясыйбыз да, кирәк чакта барсын да эшлибез инде, Альберт. Ләкин менә мин гөбәдия ясаганда йомырка урынына ваклап турылган җимеш салам өстенә. Менә эшлеген ясаганда. Шуның белән аеруча тәмле була кебек. Менә бүген инде сез аңа инандыгыз, авыз иттегез. Менә күпләргә дә ошый инде. Шуннан да бик тәмле. Пешереп карагыз, Һәм ул шулай. әле зак саклана. Шулай бит. Ул Йомырка бит ул бозылмаска тиз да, бозыла. Менә мондай иссек көннәрдә дә, сабан туй вакытларында да менә шулай ясап куйсам, бигрәкләр дә тәмле диләр инде. Тагын бер Г хәрефенә башланган сүзне үз эченә алган сорау. Гөлнара гранат яратамы? Гөлнара гранат бик тә ярата. Менә кызыл, сулы, зур төшләре ире булганда бигрәкләр дә ярата. Берне сразу бик файдалы, ул гемоглобиннарны, коннарны яхшыртырга файдалы. Суын да яратабыз, согын да эчәбез. Бер утыруда берне ашап куя алам. Бөтен гаиләгездә шулай. Бөтен гаилә, особенно улым бик каты ярата. Улым футболист булырга хыяллана инде. Шуңа күрә ныгыта ул мускулларын, коннарын. Гөлнара үзенең гөл бакчасында күп тапкырлар яшь була булса кирәк, шулай бит? Гөл бакчамда еш булам дип әйтергә була. Чөнки төрле чәчәкләр үстерәм. Бакчамда да, үй коршында да үстерәм. Нәкъ шулай ук төрле гөлләрем минем өйдә дә бар. Инде гомумән хатын-кыз бит инде ул гөлләр ярата, гөлсез тора алмый. Шуңа күрә ул минем бик яраткан шөгылем дип уйлыйм. Шушы сорау һәм аңа алынган җавап безне үзләреннән үзләре икәүләп чәчәк тулы бакча, җәйге урамнарга чыгарды. Әңгәмәне саф һавада, сәпитләрдә җилләр куып килеп дәвам итәбез. Гөлнара гамак, урта ятакта тирбәләргә атынырга яратамы? Әлбәттә яратам. Беләсеңме, Альберт, монда тибрәлгәндә һәр чак бала ачык хисләре уяна, яңа фикерләр, яңа уйлар барлыкка килә. Рәхәт иш. Әйдә бергә утынабыз. Ә менә гөрләвекләр акканын карап сыкланырга яратамы икән героинябыз? Гомумән суны яратам мин. Акканын күзәтеп торырга, кыенырга, йөзәргә. Менә нинди хыялы героинябыз безнең бүген. Укытучы кеше бүген инде музыка өлкәсендәге белгеч табылган Гөлнара мәктәптә балаларга искә алган шүрәлеләр хакындагы әкиятләрне көйгә салып, кай чагында үзе укыткан инглизчәне телгә алып та җиткерә үзләренә. Музыкага килгәндә күрегез ничек виртуоз эш икәнен бармаклары. Янәшәдә яңгыраган күңел түрләрендә урын алырга лаеклы моңнар, татардагы моңлы булган көйләр героебыз белән сөйләшүне дә нәкъ менә шул җыр музыка тирәсенә тартып бетерделәр.
һәм кәефләрне дә күтәрделәр, күкләрдә елмайган кояш сыман. Гөлнара, мин бит менә хәзер мәгънәсен аңлый башладым бу җырның. Гармунчы булса иде ярың дигәнне. Ә менә гел уйнаган, иң яраткан җырың балаларга юллаган нинди Гөлнара? Нонсы инде маленькой елочки, конечно. Ну, инде хәзерге заманның таләпләренә туры килгән, яратып башкара торган, ул инде безнең чираттагы җырыбыз. Гүсләрларга, гүсләдә уйнап җырлаучыларга ниндирәк карашта икән Гөлнара? Бу хакта да беләсез иде, ә? Гүсләдә уйнаучыларга да, җырлаучыларга да мин бик уңай карашта. Чөнки миңа бу музыка коралы бик ошый. Ул инде рус халкының борынгы данлыклы, кыллы музыка коралы. Аның диапазоны 4-тән алып 6-нчы октавага кадәр җитә, һәм дә инде 20 кадәр кыллары булырга мөмкин. Менә балалар бакчасында да әкиятләр сөйләгәндә, аның яңгырашын кулланырга мөмкин инде, чөнки аның Ул чыгарган көйләр, ул чыгарган көйләр бик моңлы, йомшак, шундый сихри, ягымлы, балалар үзләре кебек. Һәм алар ядәшәсендәге мөгаллимнәре дә. Нәкъ менә шулай. Афәрин. Чираттагы Г хәрфенә башланган сорау Гөлнара үзеңә. Грампластинкалар сакланамы, сакламганмы Гөлнаралар йортында? Менә грампластинкалар Гөлнаралар йортында сакланмаган шул кызганычка каршы. Ә менә безнең буын кешеләре хәтерендә Илһам Шакиров, Әлфия Авзалова төшергән фотосурәтләре белән, кап-кара тәринкәләр шундый, алар юллары белән алар безнең истәлекләрдә, хатирәләрдә сакланып киләләр. Кызганыч, хәзер күп кенә йорт-фатирларда юк инде алар, без алар белән бары тик музейларга баргач кына саклана алабыз. Шулай бит Гөлнара? Музейларда гына шул. Г хәрефенә башланган исем иясе Гөлнара граммофоннарның нәрсә икәнен, нинди икәннәрен күз алдына китерәме? Хәтерле микән? Менә яңа гына искә алган грампластинкаларны уйната торган корылма инде ул Альберт, граммофон. Ләкин аны минем ерак әбиләрдә генә күргән бар инде. Хәзерге заманда ул һәрбер йортта юктыр да. Гомумән булмагандыр да инде ул һәрбер йортта. Менә бит заманалар үзгәрде. Әнә сез әйткәнчә, нәкъ музейда гына күрәбездер шул инде аларны хәзер. Һәм тагы бер профессиональ өлкән белән турыдан-туры бәйле сорау үзеңә. Гриф сүзе музыкаль дөньяда ни дигәнне аңлата Гөлнара? Гриф ул музыка коралларында кыллары куелган озын тор урны инде. Менә шу гитарда мәсәлән шушы инде ул. Менә шушы гриф дип атала. Имтиханнарда барган урын-урыны белән укытучы кеше белән әңгәмәдә зур уңышлар күрсәткән героебыз белән блиц-опрос, тизләп сораштыру уенында оештырып алдык без. Бу юлысы күркәм язучы җырчыларны, дахиларны искә алырга омтылып, аларның данлы исем фамилияләрен хәтерләрдә яңартты.
Габдулла Тукай, Гаяз Исхакый, Галимжан Ибрахимов нинди исемнәре Г-га башланган каләм ияләре белән дәвам итер иде икән Гөлнара әлеге исемлекне. Г хәрефенә дисез инде. Галиәсгар Камал, Гомәр Баширов, Габдулла Кариев, Габделҗаббар Кандалы, Габдрахман Утызимәни. Бу соңгыларын мимшкел укытучылар гына беләдер инде бәлки. Молодец, әфәрин. Киләсе сорау сиңа бик тә якын музыка өлкәсеннән. Бу моңлы исемнәр рәтен ничек дәвамлар икән Гөлнара? Галия Бану, Галина Казанцева, Гөлдәния Хайруллина, Гөлнара Тимирҗанова, Гөлсирин Абдуллина, Габделфәт Сафин, Гөлназ Асаева, яшь әним яраткан Габдулла Рахимкулов, Гөлзада Сафиуллина бар. Георгий Ибушев һәм башкалар. Гений дахи булганнарның кайсыларын музыка өлкәсендәге хөрмәтләп искә ала алыр иде икән Гөлнара? Гара булса Глинка инде. Ә болай күп инде алар. Чайковский, Шуберт, Штраус, Лист, Вивальди, Моцарт, Бах. Татар милләтенә булганнар. Татар. Салих Сайдашев, Сара Садыкова. Әфәрин, молодец, бишле, короче. Мөгаллим кеше белән аның үзенең мәктәп елларында искә төшерергә кирәк дигән карар кылынды бераздан безнең тарафтан. Һәм шул ук мәлдә тормышка да ашырылды. Әлеге әңгәмәдә башка кызыклы темаларга да урын табылды. Алдан килешкәнчә, алфавитларда Г хәрефе барлыгында истә тотып, өстенлек биреп буйлысы үзенә. Чукоткада туып, шын шәхес буларак Татарстанда үсеп өлгергән героебыз белән матурлап сөйләшүне дәвам итәбез. Игътибарыгызны кыйммәтмәвегез сорала. Тамашачы. Гөл бишлеләргә укыдымы Гөлнара? Әллә инде билгеләрнең башкаларын да эләктергәләдеме? Бишлеләргә укырга тырыштым инде, ләкин дүртлеләр дә булгаладым. Гамма грек алфавитында ничәнчесе санаганда Гөлнара? Хәреф санаганда. Хәзер так. Альфа, бета, гамма. Üçüncü гамма. География белән геометрия арасында кайсысына өстенлек бирә героебыз? География. Чөнки мин сәяхәт итәргә яратам. Гантельләр белән дусмы Гөлнара? Гимнастика беләнме? Әллә инде физик күнегүләрнең башкаларын үз итәме ул? Мин күбрәк хәрәкәтле уеннар яратам. Менә волейбол, стөл теннисы кебекләрне. Ә инде шашка белән шахматны мин балачактан ук үз итәм. Гектарларга салып үлчәгәндә күпме күләмдә җир белән эш итә икән Гөлнара исеменә ия героебыз? Кызык сорау булды әле бу. Гектарлар ук булмаса да 30 сотый тирәсе бардыр. Гөлнараның гардеробында шишенмәлекләрендә кайсы нинди күлмәге иң яраткан икән? Сер булмаса. Сер түгел инде әлбәттә. Мин гомумән яратмаган кием кимим. Алар һәркайсы да үзенчә якын. Әмма кызымның 3 яшендә Нураниянең кигән күлмәген аеруча яратып саклыйбыз. Хәзер инде аңа? Хәзер инде аңа 10 яшь. Грамоталары, мактау кагазлары күпме Гөлнараның? Җитәрлек, Альберт. Саны китсәң, мактана диярлек. Горурланырдай исем бүләкләре бихисап героебызның шәхси архивында. Соңгылар арасында әнә телләрне, мәдәниятләрне, традицияләрне саклау һәм үстерү өчен бу өлкәләрдәге булганлыкны истә тотып тапшырылган күкрәк билгесе дә бар. Котлыйбыз чын күңелдән һәм киләчәк тормышында да ялкынлы героебызга бары тик уңышлар теләп калабыз. Хөрмәтле тамашачы, без бүген гөлләр яратучы Гөлнара исеменә ия булган героебыз белән әңгәмә кылабыз. Безнең белән калыгыз.
Бүген һич көтмәгәндә гөлләр арасыннан пәйда булган шүрәле һәм шаманнар хакында да күпне белгән Гөлнара Низамиева сөйләгәннәрдән без ул кайчандыр 16 яшенә тикле гомер иткән Чукотка ярым утравы, анда яшәгән чукчы халкы хакында да кызыксындык ныклап. Әнде бүгенге сөйләшүгә тикле үзебез ачыклаганнардан аларның чукчы халкының диюм, санаганда башка халыклар белән чагыштырганда бик аз булулары, галимнәр тарафыннан берничә этнографик төркемгә бүленүләре хакында белә алдык. Менә мәсәлән, белгечләр үзләрен булайрак күрәләр. Төркемнәргә бүләләр бу халыкны. Болыннарда яшәп, боланнар белән эш итүчеләр һәм сулар тирәсендәге ярларга якын торганнарга. Соңгылары үз эшенә утырып торучылар, сидящий, ягъни җәүләп йөрүчеләр, пеше һәм диңгез тирәсендә гомер итүчеләрне приморский дип аталганнарын чукчыларның русча атып сүз тотканда сыендыралар икән. Кыскача гына фикер йөрткәндә үзләре хакында. Һәм бу уңайдан сорау героебызга, сез санап киткәннәрнең кайсылары тирәсендә яшәдегез күптәнге үткәннәрдә? Безнең поселкка еш кына боланнар үрчетә торганнары килде. Алар инде, алар инде туңдыра торган туңдырадан кайталар иде. Аптыраштан куркып калмасыннар дип булса кирәк, героебыз гаҗәпләндерердәй урын-урыны белән һәм серле дә булган чукчы халкы белән бәйле кызыклы мәгълүматны иплегенә җиткерде. Күпме генә интектереп карасак та үзен һич көтелмәгән шаян һәм җитди сораулар белән. Шаманнар шайтаннарны куамы, кулларына нидер алып, утлар тирәсендә йөгереп йөргәндә. Куадыр инде Альберт, кем белә инде аларны. Шаманнар дип нинди сәләткә ия кешеләрне атыйлар, кемнәргә дәшәләр? Шаманнар инде ул солкын якларда сихри көчкә ия булган кешеләрдер дип уйлыйм. Ләкин мин инде бу өлкәдә бик нык белгеч түгелдер. Әле шаманнар хакында да җентекләп әңгәмә корырбыз. Ярым утрау булган Чукотканы да күп тапкырлар искә алырбыз сөйләшүдә. Геройбызның әти-әнисен, әби-бабаларын, якын торган туганнарның башкаларын да уңган кеше булган шәхес һәм кызыклы әңгәмәдәш белән дигән игелекле уй-фикерләр бар иде башкайларда. Нишлисең? Бу юлысы вакыты җитмәде. Ходай насыйбын итмәде. Очрашырбыз әле киләчәктә. Күктәгеләр тарафыннан йөргән юлларда ныклап язылган булса, безнең күңелләрдәге игелекле теләкләр. Шулай бит, Ерактагы Чукотка һәм анда гомер итүчеләр хакында да геройбыз сөйләгәннәрдән һәм без экраннарда тәкъдим иткәннәрдән хайран күпне белгән тамашачы дусларым. Исән-сау булыгыз, яңа ямьле, мавыктыргыч очрашуларга кадәр.
якка алып китер юлларыбыз. Сагышлы моңсызга юлдаш булмасын. Очрашырбыз әле, күрешербез әле, юлларыбыз тагын кушылсын. Очрашырбыз әле, күрешербез әле, юлларыбыз тагын кушылсын.